Соңгы араларда мошенниклар райондашларыбызны бик ешкә кире коенга терәтә башлады. Ел башынан 8 кеше аларның корбаны булган. Мошенничестволар хәзер основной быел безнең инвестиция белән связанный мошенничестволар бара. И госуслуги порталын кешенең кирип, госуслуги порталына кешеләрнең данныйларын алып, микрофинансовый кредит оформляйтеләр кешеләргә. 40 алдарлар копканна эләгүгә заманча технологиялар һәм интернет челтәре дә сәбәпче. Хәзер кеше бөтен товарны сатып алу өчен интернет кибетләр аша башкара. Беркемгә дә акча күчерергә ярамаганлыгын, банк картасы мәгълүматларын чит кешеләргә хәбәр итәргә кирәк түгелен кабат-кабат искәртсәк тә, бер катлы халык һаман алдана. Бер абыйны алдаганнар инде банк хезмәткәрләре дип 5 мең акчасын күчертергәннәр счетка. Шуңа күрә безнең мөрәҗәгать үтенеч дип әйтик инде чит кешеләр, чит номерлар шалтыратса, сөйләшүне туктатырга кирәк, потому что телгә бай психологлар эшли кешеләр белән сөйләшкән вакытта кешеләрне җайлы гына алдыйлар. Халыкны күбрәк инвестиция кертү ысуллары белән алдыйлар. Ике райондашыбызның Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре порталындагы мәгълүматларын кулланып, мошенниклар 15-30 мең сум күләмендә кредит рәсмиләштергән. Бүгенге көндә бу җинаять белән инде көрәшергә була только кеше белән сөйләшү генә, чөнки җинаять эшләнгән вакытта кеше җинаятчы белән үзе генә, то есть үз теләге белән, үз акылы белән, үз кулы белән үзенең мөлкәсен җинаятчыларга күчерә дигән. Сезнең исемгә сездән башка берәү дә кредит ала алмый. Алынган кредитны кире күчерергә кирәк дисәләр дә ышанмагыз. Телефоныгызга килгән парольләрне берәүгә дә әйтмәгез. Иң ышанычлысы, акчаларыгызны банк картасында түгел, өйдә саклагыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.